Ey улым, өзіңні башқалардан үстін қойма, артық осал да болма. Әр іште ортача бол. Нендігіне ішке кірішсәң де, түзімлі бол, ашық-пышық ішләмә. Сіріңні өзіңнен башқа біреу дә білмәсін. Әгәр сіріңні кішіге әйтсәң, аны сір деп санама. Кішілер арасында болғанда, біреуінің құлағына сөз сөйләмә, бұл келешсіз іш болыр. Ол яхшы сөз болса да, шеттен күзәтушілер үшін нашар сөз болып қабыл етілер. Кішілерді мұндай сөзге шик шүбһә туар. Чөнки көпшілік кішілер бір-бірлерінен шикленәләр. Әр сөзіне қызулық көрсәтмичә генә тыңла. Нинди генә сөз болса да, синең дөньяви эшләреңдә ярарлыкмы ул, түгелме? Син аны игътибар белән тыңларга өйрән. Уйламыйча сүзеңне сөйләмә. Һәр сүзеңне уйлап сөйлә. Соңыннан үкенергә туры килмәсен. Күпне белсәң дә аз сөйләш, азны белсәң күп сөйләшмә, чөнки акылсыз кеше генә күп сөйли. Акыл ияләре, телеңне тик тота белү сәламәтлек билгесе дигәннәр. Күп кешеләр сүз аркасында авыруга сабышалар. Күп сөйләгән кешене бик акыллы булса да, халык акылсыз дияр. Әгәр акылсыз кеше дәшми генә утырса да, андый кешене акыллы дип санарлар. Сүзеңне тыңлаучы булмаса, сөйләмә. Мәсәлән, мәҗлестә берәү сөйләсә, тыңлабрак тор. Ул кеше сүзен бетергәч кенә сүзеңне башларга мөмкин. Кеше сүзенә кушылып, аның сүзен үзмә. Адам белән үзеңне адамча тот. Дөньяда адам күп, әмма чын кеше булганнары гына азрак. Әй улым, халкың сөйләгән сүзне тыңларга өйрән. Сиңа кадәр яшәгән һәм хакимлек иткән патшаларның эшләреннән гыйбрәт ал. Сүзләрен укы, аңла, нәтиҗә яса, аларның насихатларын тот һәм тиешле урында файдалана бел. Борынгы хәлифәләр турындагы бер кыссада былай язылган. Бер көнне Халиф Маъмун Харун ар-Рашидның улы Науширван патша кабренә баргач, аның дахмасында патшаның чиреп биткән тахытын, тахыт өстендә туфракка әйләнгән гәүдәсен күргән. Тахыт өстендәге дахма ишегендә алтын хәрефләр белән Пәһләви телендә берничә сүз язылган. Халиф Маъмун Пәһләви телен белүчене чакыртып, бу язуны гарәпчәгә тәрҗемә иттергән. Язуда булай диелгән була. Тере вакытымда Худайның барлык бәндәләре минем гаделлегемнән файда күрделәр. Миңа хезмәт иткән һәр кеше минем шәфкатемне тоеп рахат күрде. Әмма картлык, гаҗизлек вакыты килде һәм миңа менә шул сүзләрне язудан башка чарам калмады. Кемдә кем минем кабремә килсә, бу сүзләрне укып гыйбрәт алсын, файдасын күрсен. Бу насихатларым исә кабремне зиярат итүчеләргә минем рәхмәтем булып кабул ителсә иде.
Науширван патшаның үгіт насихатлары менә шулардан гыйбараттыр. Науширван патша әйтте: «Көн белән төн берсе артыннан берсе килгән кебек, адам баласы да бер халаттан икенче халатка күчә. Ягъни, шатлыктан соң кайгы килә, кайгы китеп шатлык килә. Бу табигый халат. Һәм моңарга гаҗизләнергә кирәкми. Белемсез кеше белән дус булма. Чөнки ул ни дуслыкка, ни душманлыкка ярамас. Әгәр бер эшне эшләгәч, ник эшләдем икән дип үкенгәннән соң, икенче тапкыр ул эшкә керешмә. Үзен белемле дип санаган надан кешедән читтә бул. Әче булса да, дөресен сөйлә. Сиреңне душманың белмәсен дисәң, дустыңа сөйләмә. Кешенең белеме булып та, шул белемгә лаек акылы булмаса, ул белем аңарга зарар китерер. Әгәр кешене тормыш остазы өйрәтмәсә, аны өйрәтәм дип, кешеңне дә, белемеңне дә әрәм итмә, тырышлыгың бушка гына китәр. Үзең турында халкыңның яхшы сөйләвен телисең икән, үзең халкың турында яхшы сүзләрне сөйлә. Халкың өчен тырышлыгың бушка китмәсен дисәң, халкыңның синең өчен чиккән михнәтен юкка чыгарма. Җиңеллек белән тормыш итүне теләсәң, үз эшеңне кулыңнан ычкындырма. Төрле авырлыклардан, каршылыклардан читтәрәк торырга теләсәң, бетереп булмый торган эшкә керешмә. Әгәр үзеңне жүләр бу диюләрен теләмәсәң, табылмый торган нәрсәне эзләмә. Әгәр оятка калырга теләмәсәң, үзең эшләмәгән эшне мин эшләдем димә. Әгәр артымда көлмәсеннәр дисәң, үз кул астыңда булган кешеләргә рәхимле була бел. Әгәр үзеңне кадерле итәргә теләсәң, үз халкыңның кадерен белергә өйрән. Халкыңның синең күрсәтмәләрең белән эшләвен теләсәң, син дә үз сүзең белән эш итәргә тиешсең. Үз халкыңа яхшы күреним дисәң, акылы булмаган кешегә сүзеңне ачып салма. Бар халыктан да югары булыйм дисәң, яхшы исемеңне, шөһрәтеңне югары күтәр. Әгәр халкың үзеңне яратсын дисәң, аның кайгысын кайгыртып яшә. Әгәр телеңнең озын булуын теләсәң, кулыңны кыска тот. Әй улым, Науширван Гадел патшаның киңәш насихатлары менә шулар. Бу киңәшләрне син егет вакытында ук күңелеңә салып куйсаң, картлык көнеңә кадәр борчылулардан имин булырсың. Әй улым, егет вакытында да акылың картларныкы кебек булсын. Мин сиңа егетләргә охшарга тырышма димим. Егет булсаң, чын егет бул, җиңел табигатлы булма. Аристотель хаким әйткән: «Әш-шаббу науун минәл җунун». Ягъни егет чак ул жүләрлекнең бер төре. Ләкин син җаһил егетләрдән булма, чөнки
Jahilliktен, nadanlıktан бәла туа. Егет чагыңның кадерен бил, рахатын күр, ләззәт таба бил. Картайгач, аларны таба алмассың. Картайгач, әрәмгә узды яшьлегем, егет чакларым, дип уфтанып, елап утырудан мәгънә булмас. Яшь булсаң да, бер кайчанда үлемне исеңнән чыгарма. Әҗәл угы картларны да, яшьләрне дә аяп тормый. Егетләрнең гадәте картлардан көлү, чөнки алар картларны егетлеккә мохтаҗ дип уйлыйлар. Ләкин егетләр дә үзләрен зурырак, олгайтыбрак күрсәтергә телиләр ич. Картлар үз теләкләренә ирешәләр, әмма егетләр үз теләкләренә ирешә алалармы, юкмы? Монысы билгеле түгел. Егет кеше үзен башкалардан белемлерәк дип саный. Һәм шуның белән ул үзенең наданлыгын күрсәтә дә инде. Син, улым, андыйлардан булма. Өлкәннәрне хөрмәтлә. Алар турында яман сүз әйтмә. Аларның алдында үзеңне әдәпле тот. Алар белән сөйләшкәндә түбәнчелекле бул. Әгәр картлар сиңа сорау бирсәләр, ашыгып уйламыйча гына җавап бирмә. Мондый вакытта җавабын үзегез беләсез дип әйтсәң дә ярый. Чөнки зирәк акыллы картларның сүзен тыңлап утыру үзе дә акыллылык билгесе. Хикаят. Bir шәһәрдә 100 яшәр bir карт яшәгән. Аның төсе, кыяфәте бозылган, биле бүкрәйгән иде. Bir көнне бу карт шәя кебек бөгелеп, зур кыенлыклар белән каядыр бара иде. Урамда аны bir егет очратып: "Эй бабай, бу җәяне кайдан сатып алдың? Бәясе күпме тора?" "Әйтсәң, мин дә сатып алыр идем", диде. Егетнең теләге картны үртәү, аның җәя кебек сыгылып, бүкрәеп баруыннан көлү иде. Карт әйтте: "Гомерең озын булса, сиңа да бу җәяне һәм таякны бушка бирерләр. Сатып алуның хаҗәте булмас. Ләкин бу җәя сиңа эләкмәс шул. Син аңарга лайык түгел. Ягъни, яшьли үләрсең дигән мәгънәдә." Егет бик уялды һәм мондый сүзләрне ник әйткәненә бик үкенде. Картларның тормыш тәҗрибәсе белемле яшьләрнекеннән артыграк булуы шиксез. Монда мин үзенең гомерен акыл хезмәтенә багышлаган, күпне күргән картларны күздә тутам. Эй, улым, егетлек вакытлары узганнан соң, картлык көннәрендә егетләрдән ераграк бул. Чөнки карт кеше егетләрнең кыланышларын кабатласа, бик ямсыз күренер.
Картайган күнеңдә егетлек хыяллары белән янып яшәмә. Егетләр көчен өмет итмә. Картлыкның үлемгә якын булуын онытма. Кешенең гомере кояшка охшаш. Егет кешенең кояшы көнчыгышта, карт кешенеке көнбатышта. Көнбатышка җиткән кояш тиз бата. Шуңа күрә карт кешегә егетләрчә кылану һич тә килешми. Эй улым, картларга рәхимле, шәфкатьле бул. Картлык ул бер авыру кебек. Үлемнән башка һич кем аның давасын белми. Чөнки карт кеше үлгәнчегә кадәр картлык газабыннан кутыла алмый. Кешенең картлыктан башка нинди генә авыру белән авырса да, сәламәтләнергә өмете кала. Әмма картлык авыруы көннән-көн кичәя, яхшыруга өмете кимегәннән кими бара. Тагын бер мисал. Яшь җимеш куагы чәчәк ата. Җимешен бирә. Әмма карт агач үзеннән үзе корый һәм аны кисеп ташлыйлар. Егетлек тә, картлык та шулар кебек. Бер китапта шундый хикмәтле сүзләрне укыган идем, кешенең көче, куәте 34 яшькә кадәр көн сайын арта бара. 34 яшьтән соң нәкъ көн уртасына җиткән кояш кебек артмый да, кимеми дә, йөрешен акрынайта бара. 40-тан 50гәчә кеше үзендә моңарчы булмаган үзгәрешләрне тоя. Һәм кешенең кими баруын сизә башлый. 50-дән 60-кача һәр айны кире якка үзгәреш булуын тоя. Әгәр яше 60-тан узса, һәр сәгатьтә моңарчы үзендә булмаган борчулардан, авырулардан газап чигә башлый. 60-тан 70 яшькәчә кеше һәр атнада үзендә моңарчы булмаган үзгәрешләрне күрер. 70-тән 80гәчә көн сайын кешенең җаны да, тәне дә зар дөньясына чума, хәлсезләнә барыр. Гомернең чиге 40 яшь. Кешенең гомере баскычка ошый. 40-нчы баскычка менеп җиткәннән соң югарыга юл табып булмый. Һәм шуннан соң кирегә, ягъни аска таба төшәргә мәҗбүр була. Шул рәвешчә әүвәлге баскычка төшеп җителә. Эй улым, сиңа картлык ирешкәч, бер урында гына яшә. Чөнки картлыкта сәфәргә чыгу акылсызлык ул. Ярлы хәлдә дә сәяхәткә чыкмаска кирәк. Чөнки картлык бер дошман, ярлылык икенче дошман диләр. Бу ике дошман белән юлга чыгу зур җаһиллек, наданлык. Гомереңне бушка уздырма. Һәр эшеңнең үз тәртибе булсын. Аллаһ Тәгаләне исеңнән чыгарма. Аллаһга ни кадәр итагатьле булсаң, ул кушканча яшәсәң, дөрес юлдан тайпылмасаң, тормышыңда, матурлыкта, бәхетле көннәрдә узар. Эй улым, егетлек һәм картлык турындагы хикаятымны тәмамладым. Минем киңәшләремне, насихатларемне кабул итәрсең. Аларны тормышыңда, эшләреңдә файдаланырсың дип өметләнәм. Аларны үз улларыңа һәм оныкларыңа тапшырып калдыруны сиңа васыят итеп калдырам.